Сәнмісіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Лилия Гатина алға таба қойбір темалар турында. Пиротехниканы қолана білмеу еке қорқынышсызлық қағидаларын бұзу фойжиғаға кетірге мүмкін. Ғадаттан тыш халлар министрі қызметкерлері енеден рейдқа шықты. Яллар урынына ota-аналарға іш графика белгілегенлер не үшін 34-ші мектеп йоны территориясында қорны ішік алды жиыштырушы түгіл әтиенилер жиыштырға тиеш. Күңел әкият тілі шәһәрдәшләр яңа елға үз фатирларына бизәп қалмышы подъезд диварларында бизәгән. Соңғы тәулікте Татарстанда яшәүче 105 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәулектә коронавирусның тагын 13 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 28 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 12995 очрагы билгеле. Аларның 10658-и терелгән, 21-е узган тәулектә. Пиротехника куркыныч корал. Узган яңа ел каникулларында республикада 13 кеше әлеге утлы уенчыклардан зыян күргән. Куллана белмәү, шулай ук янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәмәү җитди нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелгән. Шул сәбәпле гадәттән тыш хәлләр министры хезмәткәрләре көндә рейдларга чыга. Предоставьте, пожалуйста, документы на пиротехническую продукцию, журнал учета огнетушителей, журнал учета инструктажей. Пиротехника сатуга рөхсәт алу гына аз, документларны да тәртиптә тотарга кирәк. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре сәүдә нокталарын, эшләнмәләрнең сертификатларын, инструктаж журналлары, янгын сүндергечләр һәм янгын сигнализациясе булып булмавын тикшерделәр. По профилактическим рейдам совместно с сотрудником полиции при выявлении несанкционированной, реализации пиротехнических изделий сотрудник полиции составляет протокол и передает по последовательности нам. В ходе профилактических осмотров были выявлены недочеты, такие как не был заполнен журнал учета огнетушителей. Данные нарушения устранены на месте. Текшеру барышында хукук бузулар ачыкланмады. Автозавод районында барлыгы 7 санкцияләнгән сату ноктасы эшли. Пиротехниканы законсыз саткан өчен гражданнарга 2000-нән алып 4000 сумга кадәр, шәхси эшмәкәрләргә 30-40 мең сумга кадәр штраф яный. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яллар булмаячак. 1 гыйнвардан яна эшкә керәчәкләр. 34-нче мәктәп җитәкчелеге шулай карар иткән һәм яңа ел каникулларына укучылар һәм аларның әтияниләре өчен эш графигы билгеләгән. Ни өчен мәктәп яны территориясында корны ишек алды җыештыручысы түгел, әтияниләр җыештырырга тиеш. Буларның барысы хакында киләсе сюжетта. Чаллы социаль челтәрләре төркеменең берсендә 34-нче мәктәп администрациясе аноним шикаят белән пул чыккан. Оқушыларның әтияниләре аларга каникул вакытында каршы тарту графикын җибәрүләре турында зарланалар. 1 гыйнвардан башлап оқучылар әтияниләре белән бергә территорияны чистартырга килергә тиеш. Праздники для всех, почему дети должны родители убирать, я не поняла вообще. Я, допустим, считаю, если по желанию. Если я бы хотела по-физически поработать, то можно, а так нет. Если дети немножко поработают, ничего страшного. А то, что 1 января? Я 1 января работаю, у меня такой график, поэтому ничего страшного в этом нет. А что великий праздник Новый год? Наши дети сейчас так не перетруждаются, чтобы 1 января пойти почистить двор школы. Это нормально. Согласно 34-й статье Федерального закона об образовании в Российской Федерации, привлечение обучающихся без их согласия и согласия их законных представителей к труду, не предусмотренному образовательной программой, запрещается. Принудить учеников к физической работе нельзя, как в учебное время, так и в каникулярное. Без мәктәп җитәкчелегеннән аңлатма ала алмадык, һәм соңрак директор шул пост астында килеп чыккан хәлгә ачыклык керткән. Аның сүзләренә караганда, укучыларны һәм аларның әтияниләрен кар җыештырырга беркем дә мәҗбүр итмәгән. Графика бары тик мәктәпкә ирекле рәвештә ярдәм итәргә теләүчеләрне генә язганнар. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Күңел әкият теле шәһәрдәшләр яңа елга үз фатирларын гына бизәп калмый. Гадәти подъезд диварлары бизәлеп, үзенчәлекле бәйрәм атмосферасы булган урыннарга әйләнә башлады. Безнең төшү төркеме Чаллы гаиләләренең берсе башлаган әлеге инициативаны хуплады. Это символ уходящего года, год крысы был, и это символ приходящего, наш бычок, вот такой. Татьяна Идрисова үз гаиләсе һәм күршеләре өчен әкиятне 1 ел гына тудырмый. Тәрәзәләрне матурлап торучы кар бөртекләре, тоткалардагы бизәкләр, бирдә хәтта төрле уенчыклар белән бизәлгән яшел чибәркәй дә бар. Украшаю, делаю праздничное настроение себе, соседям.
Здесь, в этом подъезде, живем уже 3-й год, и вот каждый год я украшаю свой этаж. В планах, конечно, вообще до 1-го этажа украсить, но возможности нет, ведь надо много мишуры, игрушек. Но есть, конечно, желание на 1-м этаже тоже в этом году украсить возле лифта. Надеюсь, получится. Фатирдагы шыршы үшін вақыт жетмеді дейелі Татьяна әмі көңіл әкиет тәләп ите. Балалар һәр вақытта да айрым бір тілек һәм дәрт белән подъездны бизәүгә алына. Мне больше всего нравится, как украсили яблочки и снежинки. Я уже написала письмо Дед Морозу и попросил набор рисований. Татьяналар яши торган йортта бу кат яңа ел атрибутлары белән бизәлгән бердән-бер урын. Чаллыла бу инициативаны башкалар да хуплар һәм алар бергәләп тылсымга тулыланган айрым урын булдырыр дип өметләнә. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Аязгы яжы исемдәге Татар драма театры кабат үзенең тамашачыларын сөендерә. Шоуларны язучы һәм журналист Шамил Идиатуллин романы буенча әзерләнгән 4 сәгатьлек спектакль көтә. Сәхнәдә тәкъдим итәр алдыннан куелган спектакльдә безнең төшерү төркемедә булды. Әлеге бинага килеп керү белән спектакль атмосферасы сизелеп тора. Чөнки бинаның 2-нче һәм 3-нче катларында спектакльгә бәйле булган инсталляциялар урнаштырылган. Шамил Идиатуллин романы буенча куелган спектакльдә СССРдагы 80-нче еллар сурәтләнә. Укуын тәмамлап Брежнев шәһәренә укытучы булып килгән Марина, тормышта үз урынын таба алмаган Виталий Толич, спектакльдәге бөтен проблеманы сурәтләүче Артур, бу һәм башка геройлар тамашачыны шул елларга әйләнеп кайтырга мәҗбүр итә. Шушы роман буенча сәхнәгә менгән спектакль безнең Чаллы тамашачысына, гомумән Чаллы халкына гына димәс идем, тамашачыга кызыклы булыр дим. Чөнки биредә һәркемгә якын булган темалар күтәрелә. Беренчедән, яшь ягында Чаллыга килгән тамашачылар хәзер өлкәнәйсә һәм бүгенге залга килеп бу спектакльне караса, үзләренең яшьлеге белән очраша. Яшь булган исә әти-әнисенең, әби-бабасының яшьлеген сәхнәдә күрә. Труппа чаллылар өчен көтелмәгән тамаша әзерли. Спектакльдәге декорациялар, төп детальләр тамашачыны тагын да ныграк кызыксыну белән карарга мәҗбүр итә. Брежнев шәһәренең тарихы һәм төп проблемалары белән тулыландырган әлеге драма берсен дә битараф калдырмас ди Татар драма театры артисты Алсу Гыйльманова. Совет укытучылары ничек яшәгән, тулай торакта ничек яшәгәннәр, ул барысына тулайым аңлатып җиткерәбез тамашачыга. Ә инде төп фикерне килеп тамашачы үзе карасын. Артистлар сүзе буенча 4 сәгать буе сәхнәдә чыгыш ясау авыр түгел, ә киресенчә рәхәтлек кенә бирә. Сәхнәгә чыккач барысы да онытыла, рәхәтләнеп уйныйсың дип җавап бирделәр Татар драма театры артистлары. Айсылу Сәлимгәрәева, Айдар Мусин, Яңалыклар. Бу сезгә искәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Компания «Татагрегат» осуществляет ремонт и балансировку любых карданных валов. Телефон в Челнах 21 13 15. «Татагрегат» – надежное решение. 5 января. ДК «КамАЗ». Новогодняя сказка. Волшебный ларец Деда Мороза. 54 34 45. Массажное кресло Ямагучи X создано, чтобы полностью изменить представление о массажных креслах. Первое в мире кресло с двойным массажным механизмом. Система сканирования, графеновая технология прогрева. Ямагучи. Touch of the future.